أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Hörmətli müsəlman һәм мөслимә кардәшләрем, һәрбер кешегә әлбәттә кунакны каршы алуы, аны кунак итү рәхәт. Ләкин шушы кунак киткәндә, әлбәттә күңелебездә бер кат моңсулык, күңелебездә бер кат ничектер бушлык кала. Рамазан айы Аллаһның кунагы һәм әлеге айны озату да безнең күңелләребездә ниндидер бер бушлык, ниндидер бер моңсулык уята. Шуңа да Рамазан айында алган тәрбиябез, шушы айда булган күтәренке кәеф, шушы айда булган намазларыбыз, ураза, Коръәннәребез, зикрләребез әлбәттә безгә башка айларда җитми. Шуңа да Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безгә Рамазан айын бер айлык мәдрәсә итеп бирә. Шушы бер ай мәдрәсәдә без белем алганнан соң, шушы белемебез белән калган айларны, гамәлләребезне кылырга тиеш. Ничек без Рамазан айында ураза тоттык, ничек без Рамазан айында намазларда тордык, ничек без Рамазан айында Коръәндә нык булдык, ничек без Рамазан айында зикрләрдә күп булдык. Шуның шикелле калган айларны да безгә инде әлеге дәрәҗәне төшермәскә һәм уразаны да өстәмә уразалар белән, нәфил уразалары белән әлбәттә тотарга кирәк. Шәввал айының 6 көнен ураза тоткан кешегә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вәгъдә итә. Рамазанның һәрбер көне өчен 10 көн ураза тоткан әҗер савап, ягъни 30 көн ул тигез була 300 көнгә. Шулай ук Шәввал айында 6 көн ураза тотабыз икән, аның да һәрбер көне 10 көнгә тиң. Шулай итеп, әгәр дә без Шәввал айының да уразасын, 6 көн уразасын тотабыз икән, димәк без ел буе ураза тоткан әҗер савап алабыз. Бу түгелмени Аллаһ Тәгаләнең безгә булган рәхмәте, җәмәгать. Һәм әлбәттә, намазлар, төнге намазлар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне инде таравихка өйрәтте. Рамазанда без сезнең белән таравих намазларын укыдык, ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям таравихны төннең 3тән бире, соңгы 3тән берендә укыса, ул гадәти Рамазаннан тыш башка көннәрдә безнең тәһаҗҗүд белән алмашырга тиеш. Һәм без сезнең белән ничек Рамазан аенда гадәтләнгән булсак, шулай калган көннәрдә без инде тәһаҗҗүд намазларына торырга тиеш. Төнге намазлар әлбәттә күңелләребезне паклый, иманнарыбызны ныгыта һәм әлеге намазларны без үзебезнең бер гадәтебез итсәк иде. Шулай ук мохтаҗларга ярдәм итү булсын, фәкыйрьләргә үзебезнең ярдәм кулын сузу булсын, башка айларны да әлеге изгелекләребезне югалтмаска кирәк. Һәм шушы Рамазан айының бәрәкәте, җәмәгать, әгәр дә дие шушы Рамазан айының бәрәкәтен белсәләр, инде һәрбер кеше, һәрбер мөэмин мөселман шушы Рамазан айының ел буе булуын теләр иде дие. Әлбәттә, без дә сезнең белән телибез, һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям һәм аның сахабәләре шикелле, шушы Рамазан айы үткәннән соң ярты ел дәвамында дуга кылалар иде: "Я Раббыбыз Аллаһ, шушы Рамазанны бездән кабул ит, аны дөресәп бездән кабул ит, карын уразасын гына түгел, эчмичә, ашамичә тору гына түгел, шәһвәтләрдән тыелып торуны гына түгел, телләребезне, күзләребезне, үзебезнең аякларыбызны, кулларыбызны, колакларыбызны ничек без уразалы иткән булсак, аларны ничек гөнаһлардан тыйган булсак, башка айларны да без шушы начар яман эшләрдән тыелып кала алсак иде. Ярты ел буе сахабәләр дуга кылалар иде: "Я Раббыбыз Аллаһ, шушы Рамазанны бездән кабул ит" дип. Һәм инде ярты ел үткәннән соң киләсе Рамазанга да исән имин җитә алсак иде дип Аллаһ Тәгаләдән сорыйлар иде. Шуңа да Раббыбыз Аллаһ, бездән шушы Рамазаныбызны кабул ит, шушы Рамазаныбызны дөресәп кабул ит, шушы Рамазанда кылган гамәл гыйбадәтләребезне кабул ит, кылган тырышлыкларыбызны, булган ихласлыкларыбызны бездән кабул ит. Инде һәр барчаларыбызга вәгъдә ителгән әҗер савапларын насыйп итеп, Я Раббыбыз Аллаһ, үзеңнең җәннәтеңдә, югары ә'лә җәннәтеңдә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән һәр барчаларыбыз үзебезнең туганнарыбыз, якыннарыбыз, әти-әниләребез белән, дус иптәшләребез белән бергә очрашырга безгә насыйп ит. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар. والحمد لله رب العالمين وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.